الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Бұл кіші несек айтайынды. Намазға, намаз оқырға менде вақыт жоқ. Несек ошы кіші, ошы хүздерді әйтірге оялмай. Әмі ләкін Аллах Тәала бит ошы кішіні көп неғметлер менен неғметләне. Ғұмырын бирді, хаваһын бирді, көзін бирді, құлағын бирді, қолын бирді, атай әсәләрін бирді, балларын бирді. Қарайбыз Аллах Тәала кеше өсөн ошы дөньялыкта яраткан, камил итеп яраткан, етешһеҙлек итеп яраткан, хөрмәтле ямағат. Һәм қарайбыз ете қақ күктәребезгә қарайбыз. Зәп зәңгәр, мап матур, йондоҙлы, айлы күктәргә қарайбыз. Аллах Тәала ошоны, ошы ғаләмдәрҙе кеше өсөн яраткан. Ағып торган шишмәләргә қарайык әле, хөрмәтле ямағат. Яуған ямырларға қарайбыз, хөрмәтле ямағат, үҫемлектәргә қарайбыз. Аллах Тәала безгә, безнең өсөн, безнең хезмәт өсөн хайвандарҙы яратты. Ә кеше әйтә, намаз укырга миндә вакытым юк ди. Аллах Тәала өсөн намаз укырга вакытын юк ди. Әгәр дә инде без хәтта бер ниғмәт өсөн акса менән түләйбез тиһәк, без ошо ниғмәт өсөн түләй алмаҫбыҙ, етмәҫ, хөрмәтле ямағат. Аллах Тәаләгә тулыһынса шөкранә итә алмаҫбыҙ. Рәхмәттәребеҙҙе әйтә алмайбыҙ, еткерә алмайбыҙ рәхмәттәребеҙҙе. Хәтта бөтә донъяны Аллах Тәала алдына килтереп ҡуйһаҡ, аның рәхмәттәре өсөн, ниғмәттәре өсөн беҙ түләй алмайбыҙ. Тулыһынса шөкранә ҡыла алмайбыҙ, хөрмәтле ямағат. Аллах Тәала беҙҙән түләүен һорамай. Аллах Тәала беҙҙән уға табыныуҙы һорай, талап итә. Уға ғибәдәт ҡылыуҙы талап итә. Әлхәмдүлилләһ. Шуның өсөн был донъя ул мөғжизәләр менән туп-тулы. Әлхәмдүлилләһ. Бер миҫал китерәм, күҙ. Ошо күҙҙең ниғмәттен, ҡәҙерен кеше нисек белә? Ныҡ ҙур күрә. Әгәр ҙә инде мәҫәлән бер һуҡыр кеше, уға бер врач әйтһә, вәғәҙә итһә, мин шундай операцияны үткәрә алам, һәм һиңә иншалла күҙ күреүе ҡайтасаҡ тиһә, был кеше күпме аҡса булһа ла тырыша ошо һораған аҡсаны табырға. Һәм бөтөн көстәрен түгәсәк ошо аҡсаны табыр өсөн. Кеше, хөрмәтле ямағат, намаз уҡымай. Аллах Тәғәлә уға күҙен биргән. Кеше һуҡыр түгел. Асылда, нигеҙҙә кеше һуҡыр түгел. Аллах Тәғәлә һәр береһенә күҙ биргән. Күҙ ниғмәтен биргән. Әммә ләкин Аллах Тәғәлә, кеше Аллах Тәғәләнең ошо биргән ниғмәттән ҡәҙерен белмәй, һәм Аллах Тәғәләгә ҡарата шөкранә беҙ ҡылмайбыҙ. Аллах Тәғәлә беҙгә күп ниғмәттәрҙе биргән. Ә иң ҙур ниғмәттәрҙең ниғмәте ул Ҡөрьән Кәрим. Һәм ошо Ҡөрьән Кәримдә Аллах Тәғәлә беҙгә өйрәтә, нисек бәхет булырға. Ике донъялыҡтың да нисек бәхетенә ирешергә Аллах Тәғәлә беҙгә өйрәтә. Һәм ошо үҙебеҙҙең ғүмерләребеҙҙе нисек йәшәргә Аллах Тәғәлә файҙа менән, мәнфәғәт менән, мәслихәт менән үҙебеҙгә һәм кешеләргә нисек йәшәргә өйрәтә Аллах Тәғәлә. Һәм әгәр ҙә инде кеше Аллах Тәғәләгә ҡарата шөкранә ҡылмай, ошо ваҡытта тимәк, аның иманы юҡ. Нисек беҙ шөкранә ҡылабыҙ Аллах Тәғәләгә ҡарата? Намаҙ менән. Һәм ошо кеше Аллах Тәғәлә өсөн ваҡыт юҡ тигән кеше, аның намаҙы юҡ. Мәҫәлән, икенсе бер миҫал китерәм,
ошо кешегә, бер кешегәме, яки хөрмәтле әмәгать, бер кеше буштан буш машина бүләк итеп бирһә. Бер кыйммәтле иномарка машинаһын бүләк итеп бирһә. Моны мин һиңа өчен бүләк тот диһәләр, мәсәлән, бит. Бер артисткамы, яки бер икенче кешегәме бүләк итеп бирделәр. Машинаны кыйммәтле, бернисә миллионлыкта. Бу бит кеше нык шатлана, куана, буга шөкер әйтә, үз рәхмәтләрен белдерә. Яки икенче мисал, яра машинала түгел, бер ябай гына мисал китерәм. 3 литрлы банка бал бер кемгә бүләк итеп бирһәләр. Буштан буш. Ошо вакытта бу бит кеше барыр, куана, рәхмәтен белдерә. Аллаһ Тәгалә безгә ошо күп ниғмәттәрҙе, һанға алынмаган ниғмәттәрҙе бүләкләне. Намаз, күп кеше намазга баҫмай, үз рәхмәтен белдертмәй, шөкранә кылмай. Әлхәмдүлилләһ. Һәм Аллаһ Тәгалә безне искәртә. Шундый кешеләрҙе искәртә, кем намазга баҫмагандарҙы. Шундый халыҡтарҙы искәртә. Аллаһ Тәгаләнең әмерен тыңламагандарҙы, буйһонмагандарҙы. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әләм нуһликил әүвәлин, ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين." Борынғыларҙы без юҡ итмәнекме ни? Шунан без улар артынан һуңғыларын ебәрербез. Гонаһлыларҙы без шулай итәбез. Ялғанға һанағандарға ул көндө ҡайғы, хәсрәт булыр дигән Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә вәғәдә итә. Кем Аллаһ Тәгаләгә итәғәтен күрһәтмәһә, ибадәтен ҡылмаһа, ҡушҡанын тыңламаһа, эшләмәһә, үтәмәһә, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Борынғыларҙы без юҡ итмәнекме ни?" Күп борынғы халыҡ булды, халыҡтар булды. Аллаһ Тәгалә аларҙы юҡҡа сығарҙы. Ни өсөн? Сөнки алар намаҙҙа булманылар. Аллаһ Тәгаләнең әмерен тыңламанылар, үтәмәнеләр. Аларҙы Аллаһ Тәгалә ғазапланы, язаланы, юҡ итте. Ошо ер йөҙөнән юҡ итте. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Шунан без улар артынан һуңғыларын ебәрербез" дигән. Икенсе гонаһлыларҙы без ебәрербез дигән. Ҡарайбыҙ әле, хөрмәтле әмәгать. Әгәр дә инде без әйтһәк, намаҙға баҫырға иртә әле, Аллаһ Тәгалә өсөн ваҡыт юҡ әле тиһәк, Аллаһ бәлки ошо һүҙҙәр Аллаһ Тәгаләнең ғазабына бер сәбәп булыр. Хәҙерге заманда күрмәйбеҙме ни, көн һайын төрлө яҡтарҙа ер тетрәй, катаклизмдар, мәсәлән, вулкандар сыға, дауылдар, елле дауылдар, һәм төрлө янғындар сыға, ҡоролоҡ, ҡытышһыҙлыҡ, нәмә генә юҡ, хөрмәтле әмәгать. Күпме кешеләр авиакатастрофала, автокатастрофала һәләк булалар. Бер миҙгелдә ошо кешеләр үҙ йорттарынан, яҡын кешеләренән, мал-мөлкәттәренән, үҙ ғүмерләренән һәм балаларынан, ғаиләләрҙән мәхрүм була. Бер миҙгелдә генә. Һәм кеше ул бик көсһөҙ. Кеше уйлай, мин көслө тип. Ләкин, хөрмәтле әмәгать, кешенән дә көсһөҙлөрәк хайван юҡтыр, хөрмәтле әмәгать. Хәтта ҡараһаҡ, мәсәлән, бер миҫал китерәйек әле. Кеше бер хайван тыуһа, хайвандың бер балаһы тыуһа, мәсәлән, ул шап итеп төшәлә, күбеһенсә ул аяҡҡа баҫып китә. Сепей буламы, ни буламы, аяҡҡа баҫып тәпәйләр менән йөрөй ала. Кешенең, хөрмәтле әмәгать, балаһы ла хәтта ныҡ көсһөҙ. Туа, ята. Әгәр ҙә инде атай әсәйләре, әсәһе һөтөн бирмәһә, имеҙмәһә, әгәр ҙә инде ҡарамаһалар, ошо ваҡытта был бала үлә лә ҡуя. Кеше көсһөҙ, бәләкәсәктән уҡ көсһөҙ, сабыйлыҡтан уҡ көсһөҙ. Кеше үҙен ныҡ көслө тип күрә, хөрмәтле әмәгать. Һәм әгәр ҙә инде халыҡ
Аллаһ Тәгаләнән йөҙен сөйөрһә, бәрәкәт китә. Бәрәкәт китәүҙең сәбәбе нәмәлә тора? Шул Аллаһ Тәгаләне әмерен тыңламауында, буйһонмагандан тора, хөрмәтле ямағат. Кешенән торамы, йәмғиәттән торамы, ғаиләнән торамы, шунан бөтә һәммәбеҙҙән дә тора. Ошо динде Аллаһ Тәгалә хәзрәттәргә генә, муллаларға гына бирмәгән ул. Ошо дин ул һәр беребеҙҙең аманаты. Кем мин мусулман тигән кешенең ул аманаты, хөрмәтле ямағат. Әлхәмдүлилләһ. Ҡайһы кеше әйтер, мына бит катаклизмдар бар, катаклизмдар араһында бит мусулмандар да һәләк була, алар да үләләр, алар да намаҙҙа булғандары ла китәләр дип әйтәләр. Хөрмәтле ямағат, Аллаһ Тәгалә һәр кешене үҙ ниәтендә терелтер. Үҙ ниәтендә терелтер. Һәм Аллаһ Тәгалә ул иң хәйерле хөкөмсө. Аллаһ Тәгалә ул ғалим, Аллаһ Тәгалә ул ғәҙел, Аллаһ Тәгалә ул белә, иншаллах. Бер мисал китерәм. Юнус дигән бер пәйғәмбәр булган. Пәйғәмбәрләр Аллаһ Тәгаләгә иң яҡын кешеләр. Пәйғәмбәрҙәр Аллаһ Тәгаләгә ҡарата иң яҡын кешеләр. Һәм Юнус алейһиссалам ул үҙ халҡын оҙаҡ ҡына кешеләрҙе өндәне. Аллаһ Тәгаләгә ғибәҙәт ҡылыуларға, ғибәҙәт ҡылырға һәм Аллаһ Тәгаләгә табынырға үҙ халҡын саҡырҙы, өндәне. Әммә ләкин бер кем дә аны тыңламаны һәм яуабын ҡайтарманы. Һәм ошо Юнус алейһиссалам аптырап үҙ халҡын ташлап китте. Һәм бер ҡарапҡа ултырҙы. Һәм ошо ҡарап менән диңгеҙгә төштөләр. Ныҡ дауыл булған саҡта, диңгеҙ дауыл булған саҡта, был ҡарабы нитә башланы. Әле был ҡарабы хәҙерге заманда һыу тула башланы. Һәм ҡарар иттеләр, шунда ултырған кешеләр, йәрәбә ташланылар. Һәм Юнус алейһиссаламға төштө. Һәм Юнус алейһиссаламды ошо ҡараптан быраҡтырҙылар, бәрҙеләр. Һәм аны бер кит йотто, Юнус алейһиссаламды. Һәм ул 3 ҡараңғылыҡта булды, керҙе. Ҡараңғылыҡтан, төндөң ҡараңғылығында, диңгеҙҙең ҡараңғылығында һәм киттен ҡаранын ҡараңғылығында ул булды. Һәм ошо ваҡытта ул үҙ хатаһын аңланы. Сөнки үҙ хатаһын аңланы. Ул ошо халыҡты, үҙ халҡын ҡалдырып китте. Сөнки ул үҙ Аллаһ Тәгалә пәйғәмбәр итеп һайлаған. Ә был пәйғәмбәрлеген ташлап, аманатты ҡалмайса, сығып китте үҙ халыҡтан. Һәм Аллаһ Тәгалә ошо Юнусты, Аллаһ Тәгалә яҡын кешене язаланы. Һәм, хөрмәтле ямағат, ҡарайбыҙ. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә пәйғәмбәрләрҙе аларның гонаһтары өсөн язалаһа, беҙ ябай кешеләрҙә иң беренсе урындарҙа торабыҙ. Һәм, хөрмәтле ямағат, Пәйғәмбәрбеҙ Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтте шундай һүҙҙәрҙе: "Бәйнәл куфри вәл абди тәркус сала." Иман һәм иманһыҙлыҡ, кәфирлек араһында намаҙ ҡалдырыу тора тигән. Намаҙ ул иманһыҙлыҡтан, көфөрлөктән бер пәрҙә. Намаҙ ул иманһыҙлыҡтан, көфөрлөктән бер пәрҙә. Һәм ҡарайбыҙ әле, иманлы кешеләргә, мөмин кешегә һәм иманһыҙға тышҡы ҡиәфәттәрен ҡарайыҡ. Икеһенә лә ҡарайыҡ. Сағыштырып ҡарайыҡ. Сөнки күп әйберләрҙе, аҡты һәм ҡараны ҡайҙан беләбеҙ? Сағыштырып алған саҡта ғына беләбеҙ. Һәм, мәҫәлән, мусулман кеше йоҡлаймы? Йоҡлай. Кәфер кеше йоҡлаймы? Ул да йоҡлай. Мусулман кеше эшләйме? Кәсеп итәме? Эшләй, кәсеп итә. Кәфер кеше эшләйме? Кәсеп итәме? Ул да эшләй, кәсеп итә. Мусулман кеше ашаймы? Ашай. Кәфер кеше ашаймы? Ул да ашай. Мусулман кеше әйбер кейәме? Кейә. Һәм кәфер кеше ла әйберен кейә. Мусулман кеше никахлашамы? Никахлаша. Кәфер кеше ул никахлашамы? Өйләнәме? Өйләнә. Мусулман кеше гонаһ ҡыламы? Әлбиттә, ҡайһы ваҡыт гонаһ ҡыла. Һәм
Kafir kişiler günah kıla hürmetli məqat. Kafir hem oşo imanlı Müslüman kişi arasında näme tura? Näde ayırmağı? Namaz ayıra. Bütünlәй de namaz ayıra. Şunu üçün hürmetli məqat ol bildə. Ol cennetli kişilerden bildehi. Namaz oku ol cennetli kişilerden bildehi. İmanlı kişilerden bildehi hürmetli məqat. Şunu üçün namaz bilen imansızlardan ayrılayıq hürmetli məqat. Elhamdülillah. Hem büte mezhepler. Beden mezhep Ebu Hanife mezhebi boyunca, hem Şafii mezhep boyunca, Maliki mezhep boyunca, Hanbali mezhep boyunca büte hele alar bir hüzze. Kim namazı inkar ite, ol Müslümanlıktan düşer. Kim namazı yürek ile inkar ite, farız tugel tip, gerekme etip, o vakitte ol küfürlükke düşer. Hem anın imanı yuqasıga. Bunda bir gene bahas var. Bu kişi, Müslüman kişi yalqavlıqtan namaz okumaha. O Müslüman mı, Müslüman tugel mi tip. Bunda bahas var. Hem iki hüz var. Qayı galimler aytalar, yok bu Müslüman tugel tip. Qayı galimler ayta, yok o Müslüman ol. Hem lakin farzın inkar etmeha, kerakligen, namazını kerakligen, o vakitte inkar etmeha. Hem lakin uz halen bilip ayta, min günahlı tip, namazı okumayman tip. Nämeli vakit yoqlab tege yalqav bulup okumaha o vakitte mında gına bahas var. Qayı galimler ayta, ol Müslümanlıktan sıktı. Qayı galimler ayta, Müslümanlıktan sıkmana tip. Hem lakin baribir qorqınız hal, şikli hal hürmetli məqat. Şunun üçün inşallah namazlarımızda oqırğa tecrübe inşallah. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Hem mesela kişini mesela biz nisik kişini qaraybız. Оценивать это. Так, подожди. Так, идель. Потерпи. Оценка. Оценивать. Baha koyabız. Nisik biz kişiye baha birabız. Nisik kişiye biz baha birabız. Tışkı kıyafetine qarab baha birabız. Tışkı kıyafetine qarab kişiye biz baha birabız. Mesela içinde biz Müslümanda hem kafirde biz ayırabız. Namaz bilen. Bir misal getirabız. Ne de bir misal getirabız. Biz özegeden balalarıza bir maşını aldık. Hem o şu maşının içinde batarya var. Hem batarya bütün maşına yürümey. Batarya tolu bulha, küsü bulha maşına yürüy. Eğer de indi batarya bütün maşına yürümey. Biz qaraybız. Aha, mana bol yürümey. Demek bunun içinde tok var, mana tok yok tip. Şulu kişiler. Eğer de indi ol namaz okuha, demek imanı var. Namaz okumaha imanı yok tip biz sağıştırıp qaraybız. Elhamdülillah. Ol tışkı kıyafetke biz qaraybız. Hem o şu hürmetli məqam bizden İslam dini biz La ilahe illallah Muhammed Resulü'nden başlanır. Küp ayttık indi. Buğa teklem La ilahe illallah'tan məqanahını anlata. O anlata Allah Teala'dan başka ibadetke layıklı ilah yok tip. Hem Muhammed anın peygamberi hem ilsihi tip iyi. Bik yaxşı. Küp Müslümanlar öz balların öğreteler. Oğlum, kızım, La ilahe illallah Muhammed Resulullah tip ayt tip öğreteler. Ama lakin məqanahını öğretmeyler. Məqanahını hem namaz okurğa kerekliginde öğretmeyler. Orada tutuğun kerekliginde öğretmeyler. Zekat birun kerekliginde öğretmeyler. Xoş kılıvdın kerekliginde öğretmeyler. Hürmetli məqam. O dürüst bulmay. Şunun üçün əgər də indi balarınızı öyrətəgiz, La ilahe illallah'a öyrətəgiz, onun məqanahını indirisi öyrətəgiz. Əgər də indi kişi qayı galimlər aytkəndər, bu şhuz La ilahe illallah məqanahı aytılgan ol bir faydalı getir. Yürekə düşməyə. Yürekə ol nisik düşə ol məqana bilan. La ilahe illallah'ın məqanahı anlata Allah Teala'ya biz namaz kılırğa tecbir. Hem Allah Teala'ya biz namaz kılırğa tecbir biz ana bir məqanahı var. La ma'bude bi haqqin illallah.
гыйбадәткә лайыклы илаһ юк, намазга лайыклы илаһ юк дип кайһы кешеләр, кайһы галимдар тәфсирләйләр. Шуны өчен хөрмәтле мәгать, имандын бер шарты, етеннән бер шарты ул итәгатьле булу, иманга итәгатьле булу. Әгәр дә кеше ла илаһа илляллаһ дип әйтһә, ошо кәлимә шаһаданын бер шарты ул итәгатьле, ошо һүзгә итәгатьле булу, буйһонырга, тулыһынса камил итеп алырга. Әгәр дә кеше ла илаһа илляллаһ әйтә, әмма ләкин намазын укымай, бу ошо һүз ла илаһа илляллаһ ул намазга сакыра, ул намазга өндәй. Карайбыз сахабаларга. Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларга карайбыз әле. Алар бит бөтәһе намаз укыгандар. Бер сахабала юк намаз укымаганы. Хөрмәтле мәгать. Укымаһалар ничек нинди хәл булган? Ул ла илаһа илляллаһ дип әйтеп өлгергән һәм һәлак булган, үлтергәндәр мәсәлән, бер хугыштамы, бер кайдамы. Әмма ләкин бүтән сахабалар, Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямдан сахабалары намазда булгандар, хөрмәтле мәгать. Һәм ошо намазларын, ошо имандарын ла илаһа илляллаһ намаз менән исбатлагандар. Ихлас күңел менән ла илаһа илляллаһ әйтү ул намаз менән исбатлау. Ихлас күңел ла илаһа илляллаһ әйтү ул намаз менән исбатлау. Әгәр дә инде кеше ла илаһа илляллаһ дип әйтә, намаз менән, гамәл менән исбатлай, димәк ул Аллаһ Тәгалә карата ихлас түгел. Димәк ул Аллаһ Тәгаләгә ихлас түгел һәм үз вәгъдәһен тотмай. Димәк ул ялган һүзләрне әйтә. Хөрмәтле мәгать, аңлайбызмы? Шуның өчен ошо ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһның бүтән шартларын үтәргә тиешбез иншаллаһ, әлхәмдүлилләһ. Һәм намазларга ла басырга иншаллаһ. Һәм Аллаһ Тәгалә безнең намазларыбызны кабул кылган. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Hürmetli din kardeşlerim, hükümlü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytdı şunday sözlerin: Buniyel İslamu ala hamsin, İslam dini 5 negizden qurulgan degan. Яки 5 негездә курылган. Һәм беренче негездә ул иң мөһиме ул шаһадат кылу, шаһидлык кылу, гывахлык кылу, ашһаду ан ла илаһа илляллаһ ва анна Мухаммадар расулуллаһ дигән ошо беренче негездә. Икенче негездә ул намаз уку. Һәм өченче негездә ул уразаһын тоту. Өченче негездә ул уразаһын тоту, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا هذ إيمان كتريان كشلار الجرجة كشلارجا يضغان كوك هذ لا أرادا تطو فرض إتلجان بلكي الله نان قرقرها غثيان الله تعالى. Ya hez iman getirgen bendeler, kişiler, ilgerge kişilerge yazgan kövek, hezgele orada tutu farz etilgen. Belki Allah'dan korkar hastiyen Allah Teala. Buğa teklem küp ümmetler bulgandar. Beden ümmetke teklem küp ümmetler bulgandar. Peygamberden ümmetine teklem küp ümmetler bulgandar. Hem Allah'a Allah Teala orada tutuğun farz kılgan. Hem bizge Allah Teala orada tutuğun farz kılgan. Qarahaq dürüst etkende mesela Hristiyan dininde de anda orada tutuğu var. Yahudilerde de orada tutuğu var. Hem bizde de Müslümanlarda da orada tutuğu var. Orada ol Allah Teala'nın. Orada tutuğu ol Allah Teala'nın. Hem kayhi kişi aytdı, kayhi galimler ayttılar, orada ol tayav degan һүз. Tutqarlanau һүзе. Orada ol tutqarlanau һүзе. Нәмәннән tutqarlanau ул
ашау-эсеүдән тоткарлану, якынлык кылудан тоткарлану. Һәм нинди урада фарыз ителде? Һәр урадамы яки ураданын бер төрөмө? Мона 5-нче, 3-нче нигез ул урада тоту. Рамадан айындагы урада, фарыз урадаһы шул 3-нче нигез. Мона ул фарыз урадалары. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Шәһру рамадан аллази унзила фиһи ал-Qur'ану hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Рамадан айында кешеләргә кулланма булһын өчен, хак юлда аңлату, яманды яхшынан айырырга өйрәтү өчен Коръән күндерелде. Бына шул айга кем җитә, уны урада тотып үткәрһен. Авырган яки сәфәрдә булган кеше бүтән вакытта шунса көн урада тотһын. Аллаһ һезгә иңеллек теләй, авырлык теләмәй. Көн исәбен тултырып, хак юлга сыгарган өчен Алланы олылауыгызны теләй. Бәлки һез шөкер итерһегез ошо аятта. Хөрмәтле мәгән. Бик зур, бик мәгънәле хадис, аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Шәһру рамадан аллази унзила фиһи ал-Qur'ан." Ошо айда, Рамадан айында Аллаһ Тәгалә Коръән Кәрим кешеләргә җибәрде, күндерде. Ни өчен күндерде? Һәм икенче фазиләте Аллаһ Тәгалә әйтә: "Hudan lin-nasi." Кешеләргә ошо Коръән Кәрим кулланма булһын өчен. Hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda. Һәм хак юлда аңлату өчен. Wal furqan. Яманды яхшынан айырырга өчен, өйрәтү өчен Коръән Кәримде Аллаһ Тәгалә күндерде. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Кем шул айга кем җитә, уны урада тотып үткәрһен дигән Аллаһ Тәгалә. Рамадан айындагы урада ул фарыз. ومن كان منكم مريضا أو على سفر. Кем авырган яки сәфәрдә булган, алар عدة من أيام أخر. Алар бүтән вакытта шунса көн урада тотһын дигән Аллаһ Тәгалә. Юриду бикумул юсра. Аллаһ Тәгалә һезгә еңеллек теләй. Ва ла юриду бикумул уср. Һәм Аллаһ Тәгалә һезгә авырлык теләмәй. Ва литукмилул иддата. Көн исәбен тултырып, ва литукаббируллаһ аля ма хадакум. Хак юлга сыгарганы өчен Алланы олылауыгызны теләй. Лa'allakum tashkurun. Бәлки һез шөкер итерһегез Аллаһ Тәгалә. Шуның өчен ул зур, әлхәмдүлилләһ, ошо бөек аятта без аңлайбыз. Ошо Рамадан айындагы ураданын фарызлыгын аңлайбыз, әлхәмдүлилләһ. Һәм бөтә галимдар, мусламаннарның галимдары бер сүздә ошо Рамадан айындагы урада ул фарыз. Һәм монда бер бәхәстә һәм хилафта юк. Әгәр дә инде кеше урада айындагы, Рамадан айындагы урадаһын инкар итһә, кабул итмәһә, ошо вакытта ул ислам диненнән сыга. Ул кафир була. Һәм ошо кешене тәүбәгә кайтуга өндәргә тиешбез. Әгәр дә инде бу кеше тәүбәгә кайтмаһа, ошо вакытта ул мөртәт була. Һәм ошо кеше ошо хәлдә вафат булһа, мәрхүм булһа, ураданын фарызлыгын кабул итмәһә һәм инкар итһә, ошо вакытта уга яназа намаз укылмай. Һәм кәфенлеккә төрелмәй.
һәм гөселе кыйнылмай. Һәм аның өчен дуга кылмайдар. Һәм аны мусулмандарның зияраттарында каберләмәйдәр, дәфенләмәйдәр. Әгәр дә кеше кем урадаһын инкар итһә, кабул итмәй. Ул шәригать буенча. Һәм ошо кеше шундый хәлдә үлһә, шәригать буенча аны бер икенче мусулмандардан зияратыннан ерак нитергә, каберләргә, дәфенләргә тиешбез. Дөрес әйткәндә, караһак, менә безнең элекке борынгы олатайларыбыз, өләсәләребез Совет заманы осорында булһамы, алар урадаһын тоткандар. Күп кеше әйтә ошондый һүҙҙәрҙе, баҙға төшөп, ауыҙ астылар. Һәм хөрмәтле җәмәғәт, тырышҡандар, эйе. Әлхәмдүлилләһ, намаҙын уҡымаһалар ҙа, мин әйтмәйем намаҙы уҡымаҫҡа тип, юҡ. Ләкин ураҙаһын тотҡандар. Намаҙы уҡырға асыҡ итеп ул заманда форсаттар булмаған. Намаҙы ураҙаны тоторға булған. Ураҙа кеше тота алған. Сөнки ураҙа тотор өсөн анда хәрәкәт ҡылырға кәрәкмәй, анда кеше ашамай ғына, эсмәй генә, һәм яҡынлыҡ ҡылмай. Ошо ураҙа айларыбыҙ, мин буталып киттем, ләкин шуны әйтергә тейешмен, олатайларыбыҙ, өләсәләребеҙ ураҙаны тотҡандар. Ошо ҙур аманатты тотҡандар. Ошо диндең өсөнсө нигеҙен үтәгәндәр. Һәм беҙ ҙә ошо өсөнсө нигеҙен үтәргә тейешбеҙ. Рамаҙан айындағы ураҙа ҡасан фарыз булып төшкән кешеләргә? Хижранан 2-нче йылдан һуң. Аллаһ Тәғәләнең пәйғәмбәре Мәккәнән Мәдинәгә күскәндән һуң 2 йылдан һуң ошо ваҡытта кешеләргә фарыз булған. Пәйғәмбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям 9 йыл ошо Рамаҙан айындағы ураҙаһын тотҡан. 9 йыл. Шунысы, әлхәмдүлилләһ. Элгәре ислам динендә элгәре пәйғәмбәрлектән элгәрендә алдында кешеләргә ихтиярлык бирелгән. Теләһә ул ураҙаһын тотҡан һәм теләһә кешеләрҙе ашатҡан, фәҡир мискендәрҙе ашатҡан, ләкин ураҙа тотоуы ул яҡшыраҡ булған тип шундай кешеләргә ихтиярлык бирелгән. Һәм әҙәк ваҡыт үткәс, ул фарыз булды. Һәм кешегә шундай ихтиярлык төштө. Кешенән шундай ихтиярлык төштө. Әлхәмдүлилләһ. Ҡасан төштө ошо ихтиярлык? Ошо аят күндерелгәндән һуң. وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ. Кем ошо ураҙаны тота ала, ул фидия итеп мискендәрҙе ашата дигән. Фидия рәүешендә мискендәрҙе ашата. Һәм шундай сахаба Салама ибн әл-Әҡвә дигән шундай һүҙҙәрҙе әйтте. Ошо аяттарҙан һуң беҙгә фарыз булып төштө һәм ихтиярлык беҙҙән китте ди. Әлхәмдүлилләһ. Һәм Аллаһ әйтә: "Фәмән шаһида минкум аш-шаһра фальясум." Кем һеҙҙең арағыҙҙа ошо айҙы күрһә, Рамаҙан яңы айын күрһә, фальясум, ураҙа тотһон. وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا, әгәр ҙә кем ауырыһа, عَلَى سَفَرٍ, сәфәрҙә булһа, فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ, ул шунса көндәр, икенсе көндәр ураҙаһын тотһон дигән. Аҙаҡтан тотһон дигән. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ураҙаның да серләре, хикмәттәре бар. Мәҫәлән, Аллаһ Тәғәлә әгәр ҙә инде бер нәмәне ҡушһа, шул ҡушҡан нәмәлә
кеше өчен мәнфәгать, маслихат, яхшылык, файда бар. Әгәр дә инде Аллаһ Тәгалә бер нәмәне тыйһа, шул тыйылган нәмәлә зарар, зыян, кешегә насарлык менән кайткан нәмәләр бар. Һәм ошо урадалала Аллаһ Тәгалә безгә күп ниғмәтен сер итеп һалган. Ошо урада тотуудың эчендә күп хикмәттәр бар, ниғмәттәр бар, кеше күрмәгән, кеше аңламаган серләр бар. Әмма ләкин галимдар сыгарган ошо урада тотуудан да галимдар хикмәтен сыгаргандар һәм ошо асык файданы без иншалла асыклап тәртип буенча нитеп сыгабыз. Асыклап иншалла танышып сыгайык иншалла. Беренче урада ул гыйбадат кылу. Һәм урада менән без Аллаһ Тәгаләгә якынаябыз. Урада вакытында без ашау эсеүде калдырабыз. Якынлыкты калдырабыз көндүз. Һәм әгәр дә инде кеше урада тотса, ул үз иманын ул исбатлай. Урада тоту ул кешенең ихласлыгына бер билдәһе. Кешенең ихласлыгы асыла. Һәм ошо урада тоткан сакта ул Аллаһ Тәгаләгә тулыһынча буйһына. Һәм ошо урада тоткан кеше аның урада аңлата бул кешенең Аллаһ Тәгаләгә карата яратуына, мөхәббәтенә. Һәм бу кеше Аллаһ Тәгаләгә ышанып һәм уга өметләнеп, өмөтен баглап урадаһын тота. Бер хадисендә Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте шундый сүзләрне: "Ман қама Рамадана имаnan ва ихтисабан, уфира лаху ма тaqaddama min dhanbihi" дигән. Кем ураданы Аллаһ Тәгаләгә өметләнеп һәм уга өметтәрен баглап, иман килтереп, тиешлесә урадаһын тотса, ошо вакытта аның бүтә булган гынахтарын Аллаһ Тәгалә афу итер, кисер дигән. Һәм урада тоткан кеше ул ашау эсеүде калдыра, якынлыкты калдыра. Кем өчен калдыра? Ул Аллаһ Тәгалә өчен калдыра. Һөйгән кеше өчен генә, һөйгән зат өчен генә кеше гамәл кыла ала. Һөйгән зат өчен генә кеше гамәл кыла ала. Урада менән кеше үз Аллаһ Тәгаләгә карата мөхәббәтен күрһәтә, яратуын күрһәтә. Һәм кеше белә, әгәр дә кеше урада тотса, мусулман кеше белә, аңлай, урада тоткан кеше Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын сыгара. Әлхәмдүлиллаһ. Шуның өчен без Аллаһ Тәгалә өчен ураданы тотабыз. Һәм икенче бер хадисендә Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте шундый сүзләрне: "Кулу амали ибн Адам лаху илля саум" дигән. Һәр гыйбадат, кылынган гыйбадат, яхшылык Адам балаһына үзенә дигән. Ураданан башкаһы. Урада өчен мин үзем савабын бирермен дигән. Әҗер савабын бирермен дигән. Һәм урада ул сер, хөрмәтле мәгән. Ул тақвалеккә якын һәм сер. Менә икенче ураданың файдаһы һәм хикмәте, сире урада ул тақвалеккә ирешер өчен бер юл. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә: "Я аyyuhallazina amanu kutiba alaykumus-siyamu kama kutiba alal-ladzina min qablikum la'allakum tattaqun". Я иман китерән кешеләр, илгәрге өммәттәргә фарыз булып төшкән урада һезгә лә фарыз булды. Лa'allakum tattaqun, бәлки һез тақвалеккә ирешерһегез. Аллаһ Тәгаләнән куркырһыгыз дигән Аллаһ Тәгалә. Ошо Аллаһ Тәгалә әйтә, һезгә урада фарыз булып төште. Бәлки куркырһыгыз. Ошо кеше урада тотып,
кешенең тәкъвалеге асыла башлай. Кеше тәкъвалеккә якыная башлай. Һәм әлхәмдүлилләh, чөнки урада ул сер. Урада вакытында урада тоткан кешегә Аллаһ Тәгалә итәгать итүен боерыла һәм гунахтардан сит ерак булырга Аллаһ Тәгалә куша. Һәм Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте шундый һүзләрне. Әгәр дә инде кеше алдавын, ялган һүзен ташламаһа, Аллаһ Тәгаләгә ошо адыктан тоткарланган урадаһы кирәкмәй дигән. Әгәр дә инде кеше урада вакытында алдау һүздән, ялган һүздән ерак булмаһа, Аллаһ Тәгаләгә шул тоткан урадаһы кирәкмәй дигән Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм урада тоткан кеше ул ашау эчендән дә түгел, һәм гунахтардан да ерак булырга тиеш иншалла. Һәм Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте шундый һүзләрне. Әгәр дә инде урада вакытында беркем ошо урада тоткан кеше менән бәхәсләшә башлаһа, әрләшә башлаһа, шул урада тоткан кеше әйтһен: мин инни саим ди. Әйтһен, асыллыкта мин урада тотам дип. Һәм ошо бәхәсте, хилафты, һүз көрәшен ташлаһын дигән, калдырһын дигән. Әлхәмдүлилләh, шуның өчен урада вакытында без Рамазан айында без иншалла алдау һүздән дә, ялган һүздән дә, шул гунахтардан да, бөтен гунахтардан ерак булырга тиешбез иншалла. Һәм өченче ошо ураданың сире, урада вакытында кеше фикер кыла. Ни өчен фикер кыла? Чөнки Аллаһ Тәгалә шулай итеп безне яраткан, әгәр дә кеше әдәк ас булһа, ул уйлана башлай. Һәм урада вакытында кеше көндез, мәсәлән, һауһаһа, һау эскеһе килә, асыкһа, кышкыһын, мәсәлән, ашагыһы килә. Һәм ул уйлана башлай, фикер кыла башлай. Һәм аның йөрәге йомшара бара. Йомшай иншалла. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте шундый һүзләрне: кеше адәм балаһы төрле һавытты тултыра ди. Иң насар һавыт ул кешенең карыны ди, эсе. Һәм адәм балаһына бер нисә күп кирәкмәй ашар өчен дигән. Уга бер нисә генә телем ризык булһа, уга итә. Һәм ошо бер нисә телем ризык менән ул көч куәтен ия. Әгәр дә инде ул кунакка барһа һәм мәҗбүр булһа ашарга, шул вакытта ул үзенең карынын, үзенең эсен үч өлешкә бүлеп ашаһын дигән. Беренче өлеше, истәге өлеше һауга булһын, икенче өлеше ашарга булһын, өченче өлеше ул һава алырга, тын алырга етһен дигән. Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Ас-Сулейман ад-Дарани дигән галим әйтә: кеше һауһаган сакта һәм асыккан сакта бу кешенең йөрәге йомшара ди, һәм тазарына ди. Әгәр дә инде кеше ашаһа, тукланһа, ошо вакытта кешенең йөрәге хукрана ди, хукырлана ди. Абу Сулейман ад-Дарани әйтте шундый һүзләрне: әгәр дә инде кеше һауһап йөрәһә, асыгып йөрәһә, бу кешенең йөрәге тазара ди һәм йомшара ди. Әгәр дә инде ошо кеше ашаһа һәм эсһә һәм тукланһа, ошо вакытта кешеләрнең йөрәкләре хукырлана дигән. Әйе. Дүртенче сер, ошо Рамазан айындагы ураданың сире: бай кешеләр,
урада тотып, Аллаһ Тәгаләнең ниғмәтләрен аңлай башлайдар. Байдар урада тотып, Аллаһ Тәгаләнең ниғмәтләрен аңлай башлайдар. Һәм күп кеше бит, хөрмәтле мәгать, үз хәлләрен сагаштырмайса, ул аңламай. Мәсәлән, шундый әйтем бар, аз кеше тук кешене аңламас дип. Ие, шулай. Һәм Аллаһ Тәгалә ошо Рамазан айында урадаһын һәр берегә фарыз иткән. Бай кешегә лә, фақир мискингә лә. Һәм бай кешеләр ошо Рамазан айында урадаһын тотып, ул аңлай башлай. Нендәй тойдар, нендәй хистәр тоялар мискиндәр һәм фақир мискиндәр инде. Аңлай башлай. Аларның хәлләрен аңлай башлай. Һәм ошо вакытта ул шулык фақир мискиндәргә ярдәмсел була башлай һәм Аллаһ Тәгаләгә шөкранә кыла башлай. Чөнки күп кеше моны бай булып, ул дөрес әйткәндә икенче бер хистәр менән яшәй. Һәм ул аңламай. Фақир мискиндәрдән ниләрен аңламай хәлләрен. Бишенче сер, ошо Рамазан айындагы сере, кеше урада менән үз янен тәрбияләй. Чөнки кешенең яне яманлыкка, насарлыкка сакыра. Әгәр дә инде кеше, хөрмәтле мәгать, үз янен тотып тормаһа, ошо әйтеп, урада менән, намаз менән кешенең яне котыра башлай. Әгәр дә инде кеше ошо әйтеп тотып торһа, ул үз янен тәрбияләй һәм ошо яне сиктән узмай, сыкмай, хөрмәтле мәгать. Алтынчы сер, ураданың сере. Урада тоткан кеше ул тәкәбберлектән азат була. Аллаһ Тәгалә алдында ул үз хәлен аңлай. Һәм ошо кеше икесе мәхлукаттарга йомшара. Һәм шундый һүзләр бар, әгәр дә инде кеше тук булып йөрһә һәм якынлык кылып йөрһә, бу кеше тәкәбберләнә башлай. Һәм икенче кешеләргә яки мәхлукаттарга үзен өстен күрә башлай. Әгәр дә инде кеше һаугамы, азыккамы, якынлыкка ла мохтаҗ булһа, ошо вакытта ул ошо турала гына уйлай һәм кеше тәкәббер булмай ошо хәлдә. Аз кеше тәкәббер булганы юк әле. Аз кеше тәкәббер түгел, һаугаган кешеләр тәкәббер түгел. Аны без аңлап торабыз, әлхәмдүлилләh. Итенче сер, әлхәмдүлилләh, ураданың сере, урада тоткан кешенең кан тамыры корый дип әйтмәйбез. Тарая дип әйтәбез. Урада тоткан кешенең кан тамыры тарая. Һәм Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте шундый һүзләрдә: шайтан кешенең йөрәгенә кан аша керә дигән. Чөнки шайтан канда йөри. Урада тоткан сакта кешенең кан тамырлары тарая. Һәм шайтанга кан тамырынан йөрергә кыен була. Һәм ул шул булган шайтандарды тоткарлай. Урада нык тоткарлай. Хәтта бер хадистә Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте шундый һүзләрдә, яшьтәргә насихат итеп, мәсәлән, өйләнмәгән егетләргә, кызларга шундый һүзләр әйткән. Әгәр дә инде үсмерләр, әгәр дә инде һез кем өйләнә алһа, яшьтәр, егетләр, әгәр дә инде кем өйләнә алһа, өйләнегез. Өйләнә алһа дигән сакта ул
үз гаиләһен карай алһа дигән. Әгәр дә инде кем үз гаиләһен карай алмаһа, акса яктан буламы яки икенче яктанмы, ошо вакытта ул урадаһын тотһын дигән. Чөнки урада ул кешене нитәтис, тынысландыра. Әйе. 8нче сер, ураданың сере. Урада ул сиххат, ул һавалану, давалану. Чөнки без аңлап торабыз, һез дә беләһегез, әлхәмдүлилләһ, бөтә авыру ризыктан, адыктан, бөтә авыру адыктан. Күп кеше моны онкология, нидер, авырулар адыктан бара, килә. Урада ул тазарану, безнең эсәктәребезне тазарта, әлхәмдүлилләһ. Ибн Сина шундый һүздә әйткән, азык, ризык катмарлырак булһа, авыру да катмарлырак булыр дигән. Әйе. Урада вакытында урада тотып, без әлхәмдүлилләһ ул һаулык килә, урада менән сиххат килә. Хәтта күп кайһы галимдар әйтәләр, онкологиянан да ул бик дава дигән, хөрмәтле мәгълүмат, урада. Әйе. Шуның өчен әлхәмдүлилләһ серләре күп. Менә без кайһы серләрен генә, без хикмәтләрен генә, файдаларын гына һанап сыктык. Ләкин Аллаһ Тәала кеше аңламаган монда файдаларын да һалган ул, дөрес әйткәндә. Кыямәт көнгә тиклем кеше шул ниләрен, ураданың файдаларын һәм Аллаһ Тәала кушкан гыйбадәтләрдән төрләрендә, гыйбадәттә кеше файда сыгарасак иншалла, асасак. Ләкин әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәала без ни өчен урада тотабыз? Чөнки Аллаһ Тәала безгә кушкан. Шуның өчен генә, хөрмәтле мәгълүмат. Сиххат өчен генә түгел. Кайһы кеше әгәр дә ниятләһә, монда мин 100 килога барып еттем, әдәк нитрә кирәк, кәметергә кирәк дип урада тотһа, Аллаһ Тәала ризалыгы өчен тотмаһа, аның урадаһы Аллаһ Тәала янында кабул булмай. Иң беренче без, хөрмәтле мәгълүмат, ураданың ни өчен тотабыз һәм намазларны ни өчен укыйбыз? Аллаһ Тәала кушты. Мәсәлән, кайһы вакыт миннән һорайдар, һездән дә һорагандардар, ни өчен суска дуңгыз ите ярамай дип. Ни өчен дуңгыз ите ярамай? Җавабы шул: Аллаһ Тәала кушманы. Аллаһ Тәала кушманы. Теге әйтелә түгел, нитеп, нәмәле акланып, монда теге ул зарар, заян фәлән түгән дип. Юк, ул хөрмәтле мәгълүмат, ул икенче. Иң беренче ни өчен без дуңгыз итен калдырдык, ашамайбыз, ул харам. Чөнки Аллаһ Тәала безгә кушманы. Шул ук, мәсәлән, Рамадан аендагы урадаһын да без ни өчен тотабыз? Гимнастика, сиххат өчен түгел, диета өчен түгел. Иң беренче ул Аллаһ Тәала кушты. Ни өчен без намазны укыйбыз? Гимнастика өчен түгел, физзарядка өчен түгел. Иң беренче ул Аллаһ Тәала безгә кушты. Файдалары инде ул инде өстен, иншалла. Башка. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Hörmətli din qardaşlarım, elhamdülillah, Allah Teala bizə orada tuturğa qoşqan Ramazan ayındağı oradahın farz etken. Hem Ramazan ayındağı orada ol İslam dininden üçüncü negezi. İyi. Hem Allah Teala her qoşqan əməlində hikmeti bar, күп halınğan faydağı bar. Hem Allah Teala oşo Ramazan ayındağı oradahın boşqa gına farz etməyən. Hem Allah Teala yanında oşo Ramazan ayı ol bik büyük ay. Ni üçün? Çünki oşo ayda bar Qadir kisəhi. Qadir kisəhində күп nəmələr yazmış kitaplarında, Allah Teala'nın yazmış kitaplarında isbatlana
Һәм ошо зур эштә Аллаһ Тәгалә әмере буенча күп фәрештәләр катнаша. Һәм Кадер кисәһе турында Аллаһ Тәгалә бер айрым аятты күндерде кешеләргә, җибәрде. Димәк, әгәр дә Аллаһ Тәгалә бер нәмә турында искә алһа Коръән Кәримдә, аның бөеклеген аңлата. Һәм кайһы аяттарда бар тагын Кадер кисәһе турында. Мәсәлән, Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахим. Аллаһ Тәгалә әйтә: Хамим вал китабил мубин. Духан сураһында. Хамим вал китабил мубин. Инна анзалнаху фи лейлатин мубарака. Инна кунна мунзирин. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. Хамим. Асык аңлайышлы китап менән ант итәм. Без уны мөбарәк төндә күндердек. Без ысынлап та кисәтеп өгетләүче. Ул төндә һәр хикмәтле әмер айырым бирелә. Безнең кушкан буенча без рәсүлдәр җибәрдек. Раббаның рәхмәте итеп, ул ишетеп белеп тора. Күктәр менән йөрдең, шулар араһындагы бөтә нәмәнең Раббаның изгелек итеп җибәрдек. Әгәр һез хаклыкка инана торган булһагыз. Ул Духан сураһында. Һәм бар Кадр сураһы. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инна анзалнаху фи лейлатил кадр. Ва ма адрака ма лейлатул кадр. Лейлатул кадри хайрун мин альфи шаһр. Танаzzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ысынлап та без уны Коръән Кәримдә күндердек Кадр төнендә. Кадр төненең ни икәнен беләһеңме? Кадр төне 1000 айдан да изгәрәк. Ул төндә Раббы рөхсәте буенча фәрештәләр менән рух Җибраил алейһиссәлам төрле әмер алып төшә. Ул төндә таң атканга кадәр именлек була. Әйе. Һәм ошо Кадр кисәһенең хөрмәте узуры урыны бик зур хөрмәтләмәгән. Чөнки ошо Кадр кисәһе бер кис төн 1000 айдардан да күбрәк, олырак, зуррак савап буенча. Шуның өчен Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтте шундый сүзләрне: "Эзләнегез" дип, Кадр кисәһен. Һәм Кадр кисәһе Рамаданның һуңгы 10 төнендә һуңгы 10 төнендә буласак. Һәм шул 10 төндә без эзләнәбез. Әйе, ошо эзләйбез ошо Кадр кисәһен. Ошо вакытта без күп намаз укыйбыз, Коръән Кәрим укыйбыз, тәһәҗҗүдтәр укыйбыз, таравихтарда укыйбыз, тәсбих әйтәбез, тәһлил әйтәбез, дуа кылабыз. Һәм ошо төн Җибраил алейһиссәлам күктәргә төшә. Аллаһ Тәгалә әмере буенча. Һәм икесе ошо төндә Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә кешеләргә күндерде, кулланма итеп һәм рәхмәт итеп. Һәм ошо төн ул бәрәкәтле. Шуның өчен ошо төндән хөрмәте, урыны Аллаһ Тәгалә янында дәрәҗәһе бик зур. Һәм Аллаһ Тәгалә ошо төн ул Рамадан айы менән бәйләнгән. Һәм ураза шул ай менән бәйләнгән. Караһак, был айда күп нәмәләр, гаҗәп мөгъҗизалар бара. Һәм ошо мусулман кеше ошо мөгъҗизалар араһында яшәй һәм Аллаһ Тәгаләгә табына, гыйбадәтен кыла. Кафир кеше инде, ул уразаһын да тотмай. Бу Рамадан айы уга булай гына буш ай һамак үтә
һәм ул кадер кисәһендә күрмәй, йоклап кала, һәм шуның өчен ул бәхетле булмай. Ә мусульман кеше Аллаһ Тәгаләгә ялбарып дугаһын кыла, төндәрендә, Рамазан аенда төндәрдә дуга кыла, ә көндәрендә уразала. Аллаһ Тәгалә өчен үз нәфсеһен тыя, ашаудан, эчеүдән, якынлыктан. Һәм Аллаһ Тәгалә ошо кешене мусульманды ул бәхетле дип яза. Язмыш китапларында бәхетле дип яза. Шундый бер дуга бар. Я Раббым, әгәр дә инде һин мине бәхетле дип язылһаң, бәхетле дип язһаң, үз китапларында, язмыш китапларында мине бәхетле дип яз дип, шундый дуга бар. Һәм ошо язмыш китаплары ул бит ошо кадер кисәһендә күп бер елга языла. Нәмә кеше эшләсәк, нәмә буласак, аны ризыгы языласак кешенең. Һәм әгәр дә инде мусульман кеше шул төнен тап тура килеп, иншалла, тапһа, тура килһә, ошо вакытта иншалла анын язмыш китапларына ул бәхетле дип яза. Аллаһ фәрештәләр бәхетле дип язасаклар. Кайсы кеше бәхетле дигән сакта уйлай, ул бизнес яктан уңышлы, мул булган, яки теге яктан дөньяви яктан гына муллык булһа, шул вакытта кеше бәхетле дип. Юк, хөрмәтле мәгән. Иң беренче ул дини яктан, рухи яктан. Аллаһ Тәгалә кешенең бәхетенә әйтә, кеше бәхетле юк микән, аның диненә карап. Әгәр дә инде кешенең дине булһа, әгәр дә инде кеше уразаһын тотһа, намазын укыһа, ул бәхетле. Әгәр дә инде кеше бай булһа, бөтен ошо йер шарындагы, йер йөзендәге булган байлыктары аның кулында булһа, әмма ләкин бу кеше ураза тотмай һәм намазын да укымай, бу кеше иң бәхетһезләрдән бәхетһезе буласак. Һәм ошо байлык кешегә каршы сыгасак, хөрмәтле мәгән. Кыямәт көндә йыган байлыктар кешегә каршы сыгасак. Һәм Аллаһ Тәгалә һораясак, ошо байлыкта һин кайдан алдың, ничек алдың, ул халалме, хараммы? Хорау була, зур хорау була. Шуның өчен без үзебезне ошо намазлар менән, үзебезнең яндәрбезне намазлар менән һәм уразалар менән иншалла тазартабыз. Әлхәмдүлиллаһ.